Газиз тавышлар, Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Hürmetli radyo dinləyicilər, sizni sağındırıb iskə töşələrdə degan sikldan ədəbi tapşırıqlarga çağırırıq. Onu radyo veterani şair Ahmet Rəşid alıb barır. Hürmetli milletteşler, bugün frontavik yazıcılarımızı esке düşüre başlayız. Benim alda bundan 40 yıllardan ilgiri düşürülgen fotoresim. Anda ol şaqtagı yaş Stalinçi, hazırgi Tatarstan Yaşları gazetesi karşındağı edebi tügerekке yürüyüşü başlap yazıcılar suretlengen. Resimnin üzerinde şair, şeref, müderris. Biz sarı tımşıklı kışçıklar saman onun tiresine sırışkanbız. İzler sabilarca bir katlı, gözlerde nindidir emetkine. Fakat İldar Yüziyif kına üzüne ışkınışlı keyfette otura. Çünkü o ataklı tanışmın narpayımısı bilen bütün Tatar dünyasını şovlatırga, şöhret temin tatırga ilgirgen. Bugün indi küp kitaplar bilen tanılgan evvel vaqta tramvay depasında işlep yürgen Şamil Raqibov'ның da Şuyin Bağana degen satirik piyesi yazıp, şin yazıcılıkka dağva etken şağı. Kolganlarının keng katlam okuşularga bilgi bulası kinleri ele kileşekte zengar tımanlar artında. Biz yılış sayın bir-birimizge şiirler, hikayeler okuyuz, pırtuzub bahaslaşabız, üpkelaşabız, tağın kelişabız. Artıkka kita başlasa, yetekçimiz Şerif abi, Kırız hükümü bilen biz eteşlerini tınışlandıra, sallı, gadil sözün eyde. Biz ona hürmeti itebizgine tügü hatta etibi şekilli itib yaratabız da. Ol bizni Hasan Tufan, Ahmet Feyzi, Salih Battal, Ali Hoji, Ziya Mansur gibi meşhur kalem ustaları bilen sıraştıra. Her birimizin birinci icadi adımlarını küzetip bara, akıllı kengeşlerin biri. Bu vaxtda ona 35-36 yaşlarına bulsa da zor tırmış yolu ütken, Büyük Vatan Soğuş kırlarında utlar sular keşken, Soğuşcan hem icattaş dostların yuğaltı aşısını tatıgan, lakin sınmagan, imanın satmagan, her vakit üz-üzü bulup kalgan muhterem şahıs. Biz onu şunun içinde yaratabız. Andan bizge onun kıyı, toru sözlü buluğu da aşıy. Benim hatırga onun yazıcılar yılışında yasagan bir çıgışı uyulup kalgan. Qayşan aşa biz pigmizm bilen şıgılanır bizi iken, degen idi ol. Şunda o sırda Rus edebiyatının birer vekilin örnek ilgi itip getireler de icatı bilen şuna aşaşırak Tatar yazıcısı eserlerine toxtalarlar idi. Hatta Tuqay bulup Tuqay, Pushkin'in tınıkkına bir külegesi. Taktaş ise yenesi Mayakovski'dan öğrenip yazgan, yenesi üz yolu üz imana bulmagan, klasiklar bilen bir xilali. Tatar edebiyatı maqtanışı bulgan ediplerimizni de bugün indi Ruslar üzleri ınıtıp bitirgen Ajayevlarga, Babayevskilarga, Pervensovlarga tinglep, onlarının qadrin, bahasin düşürerler idi. Şunun bilen Tatar yazıcıları tematik yaqtan bolsun, til suretlev şaraları yağından bolsun, Rus yazıcıları şavuğuna yavışıp barga tiyiş degen gayet zararlı fikir ütkerileydi.
Шәрәф Мөдәрис куркып, партия түрәләре каршында калтырап яшәмәде. Үзенчә хөкем йөртте. Үз иманына тугры булып иҗат итте. Шуның аркасында байтак кына кыенда ашады. Узган ел Казанлары журналының 8-нче санында Шәрәф абыйның хатыны Ләбибә ханым Ихсанова «Кемгә сөйлим серләремне» дигән бик гыйбрәтле истәлек повесть бастырды. Күбегез аның белән танышкандыр. Замана хакында ачык хакыйкать. Шәрәф абыйның шактый авыр тормышы да, иҗади изләнүләре, бергәләнүләре дә, әдәби чиновниклары белән компромисссыз көрәшкә ташланулары да шактый тулы бәян ителгән анда. Шагыйрь җәмгысе 44 елдан торган гомер юлын тоташ тынгысызлыкта, тоташ изләнүдә үткәрде. Беренче китабы чыкканда аңа 18 яшь кенә иде әле. Сугыш вакытында туплар гөрселдәве тынып торган араларда атаклы тупчы Вахап поэмасын иҗат итте. Тыныч тормышка кайткач, яңа дәрт белән эшкә кереште. Шигырьләр, җырлар, поэмалар, Шекспир сонетлары, Байрон, Шелли, Бернш шигырьләре, булары турыдан-туры инглизчәдән. Немец телене исә ул фронт газетасында эшләгәндә өйрәнә башлаган иде. Анысы Хейне шигырьләрен тәрҗемә иткәндә ярап куйды. Шагыйрьнең итальян, испан, хәтта латин телләре белән мавыгуы, бөтен дөнья тарихын һәм әдәбиятын яхшы белүе мәгълүм. Шуның өстенә газета, журналларда публицистик мәкаләләр, памфлетлар, фельетоннар, татар шигъриятендә иң беренчеләрдән булып яңа жанр сонетлар язырга алынуы. Ягъни татар мөхитендә шау-шу куптарган Әбдүш Ялаяпов повесте. Күптән түгел эфирда яңа бер җыр яңгырады. Хәер, аны яңа җыр дип әйтеп тә булмый торгандыр. Ул җыр Шүпрәле дип атала. Аның сүзләрен Шәрәф Мөдәрис, ә музыкасын Абдулла Абязов язган. Бу җырны шагыйрьнең якташы Фәсәхәт ханым Хөсәйнова башкарды. Хәзер шушы җырны тыңлап үтик. Безнең район тау ягында халык бу җиргә утырган. Безнең район тау ягында халык бу җиргә утырган. Чүпрәлегә якты килә башы калабыз утыннан. Чүпрәлегә якты килә башы калабыз утыннан. Yakın bizge tuğan yakın, kırları yangır karı. Yakın bizge tuğan yakın, kırları yangır karı. Yigitlerinin umanları, kızlarının bulganları. Yigitlerinin umanları, kızlarının bulganları. Bizning rayon kırlarında canıga rahat tapasın. Bizning rayon kırlarında canıga rahat tapasın. Şüphrelige jilki tere büyük idel havasın. Şüphrelige jilki tere büyük idel havasın. Mahatur bula irten geçen bizine tavu itegi. Mahatur bula irten geçen bizine tavu itegi. Şüphreli biz tuğan ilmin geçikine bir istegi. Şüphreli biz tuğan ilmin geçikine bir istegi. Bizning rayon tau yağında halk bu jirge oturgan. Bizning rayon tau yağında halk bu jirge oturgan.
Süpreliğe yaktı gile başı kalabız utanmaz. Süpreliğe yaktı gile başı kalabız utanmaz. İşlengen işler көп. Front yollarında şın irlerşe şınıгу alған. Фашист илбасарлар белән йөзгә-йөз очрашканда да куркып калмаган. Әнигә нинди партия чиновнигы алдында калтырап төшәргә тиеш әле ул. Бу тапшыруны әзерләр алдыннан мин режиссерыбыз Гысман ага Әхмәтҗанов белән сөйләшеп утырдым. Ул Шәрәф абыйны яхнан белгән кеше. Гысман ага үзе шаһит булган бер вакыйганы искә төшерде. Шәрәф абый белән беренче очрашуым 1946 елда. Университетның Красная позиция урамындагы Тулай торагында, студентлар кичәсендә булды. Рәсми булмаган бу чәйле, бераз гына мәйле кичәдә Шәрәф абый, хатыны Ләбибә ханым, Ибраһим Нуруллин, якташым Рәхимә Галимҗанова, Әхәт Нигъмәтуллин, Фазыл Фасиев, Рафак Тимиргалин, Махмуд Әхмәтҗанов һәм башка студентлар 12 кеше бар иде. Барда тел әдәбият факультетыннан, мин генә чит элемент, театр училищесы студенты. Кызганычка каршы, хәзер кайберләренең исемнәрен онытканмын. Бу кешеләр барсы да диярлек соңыннан милләтебезнең мөхтәрәм кешеләре булып киттеләр. Сугыштан соңгы заманнар барыбыз да зур өметләр белән яшибез. Кичәдә барысы да үзенең тормышка, фәнгә, татар дөньясына, сәнгатькә, әдәбиятка булган фикерләрен әйтергә тырышты. Барысыннан да яшь булган Борчакова хәрәкәтчән Рафакның ышынып сөйләгәннәре, сүзгә саран Ибраһим Нуруллинның саллы гына репликалар әйтеп куюы истә калган. Иң зур тәэсир яңа туган гаилә Шәрәф абый белән Ләбибә ханым булды. Алар ихтибар үзәгендә булдылар. Һәр бер фикер алышудан соң өлкән иптәш, сугыш батыры Шәрәф абыйның фикерен сорыйлар. Ул гади генә, әмма бик акыллы итеп әңгәмәне яңаклап куя иде. Ләбибә ханым да сабыр гына, һәр сүзен чамалап, үлчәп дигәндәй төпле фикерен әйтеп куя. Шул вакыттан бирле миндә бу гаиләгә изге бер ихтирам яшәп килә. Шәрәф абый үзе дә аннан соңгы бик күп очрашуларда миңа өлкән тугандай карап, хәл-ахвал сораша, тормышым белән, гаиләм, балаларым белән кызыксына. Минем артистлыктан тыш тәрҗемә белән шөгыльләнүемне белгәч, миңа консультация сыманрак киңәшләрен дә бирә иде. Әмма очрашуларның иң тәэсирлесе шәхсән очрашу түгел, Шәрәф абыйның Академия театрына килеп, үзенең пьесасын укуы булды. Пьеса «Кәләпүш» дип атала иде. Бу әсәрендә Шәрәф абый бюрократизмнан ачык килә. Әсәрнең сюжеты төгәл хәтердә калмаган, үзенең эчтәлеге белән Сухова Кобылинның «Дело» дигән драмасын хәтерләтә. Әмма Шәрәф абый сюжетны ачы сатирик планда кырган иде. Бер кеше, гражданин, үзе өчен бик мөһим эшне майтарырга теләп, бер конторага килә. Югары даирәләргә ишара булмасын өчен Шәрәф абый аны Кәләпүш артели конторасы дип күрсәтә. Әмма герой бюрократик тегермән куласасына эләгә. Беренче конторщиганы икенчесенә, тегесе өченчесенә җибәрә, 4-нче, 10-нчысына, 12-нче чиновник аны яңадан беренчесенә барырга куша. Куласа шулай итеп тулы әйләнеш ясый. Әмма бу адәм, кичкенә кеше, үзенең эшен үти алмыйча бичара бер мескин хәлендә кала. Ул чакта бит рәсми цензурадан тыш, һәрберебезнең ичендә дә кырыс цензура утыра иде. Әсәрне тыңлап чыккач, башта шактый тынлык булып алды. Аннан соң төрле вак сәбәпләр табып, әсәрне куеп булмавы турында әйттеләр. Әмма төп сәбәп шул контор кешеләренә сүз тидерүдән курку иде. Шәрәф абыйны артистлар бик үз күрәләр. Аның шигырьләрен укып бирәләр. Әмма бу юлы режиссер бүлмәсеннән чыккач, аның янына килергә куркып калдылар.
Шунда бу киеринкиликни үзе дә туры сөйләргә курыкмый торган артист, режиссер, композитор Шакир ага Мәҗитов йомшарта төште. Шәриф абый каршысына басты да, ялан башына кулын тидереп, эшләпәсен салгандай хәрәкәт ясап, бил бөкте. Янәсе, сезнең батырлыгыгыз алдында мин баш иям. Бу сүзләрне ул теле белән әйтмәде, әмма барысы да аның мәгънәсен аңлады. Киеринкелек бетте, кайсыдыр шунда Шакир Шакирлыгын итми калмый инде ул дип куйды. Барысы да көлештеләр. Шәриф абый янына артистлар җыела башлады. Мин бер нәрсәгә игътибар иткәнем бар. Фронтовик язучыларыбызның берсе дә диярлек кемнәрдер каршында мәлзирәп төшә торганнардан түгел иде. Нури Арыслан, Салих Баттал, Әхмәт Исхак, Гали Хуҗи, Зәки Нури, Зия Мансур, Әнвәр Давидов, Нәби Дәүли, Мәхмүд Хусейн, Гамир Насри, кайсыңны алсаң да гомер буе үз фикерләре, үз иманнары булган шәхесләр иде. Халык шагыйре Сибат ага Хәкимнең татар поэзиясе, солдат поэзиясе дигән канатлы сүзләре бар иде. Бу чыннан да шулай. Мәскәүнең әле бөтенләй билгесез кайбер шагыйрьләре дә сугыш вакытында Татарстан җирендә сыйны урыны тапканда, безнекеләр дәррәү утсыз гына ташландылар. Уртак дошманны кыйнауда батырлык үрнәкләре күрсәттеләр. Безнең фанатикада Шәрәф Мөдәррисның бердән-бер язмасы саклана. Тыңлыйк әле шуны. Иртәнге сәгать 6-да пустан киреп, күз ямарга дөлгермәдем. Тур, сугыш. Сугыш кем белән? Германия белән. Әйдә тизрәк митингка. Сибәләп яңгыр яуып тора. Аэродромга хезмәт итү батальонының комиссары политрук Александрин уң кулындагы фуражкасын былгый риш тота. Фашизм күп еллар буе каныбызга тыз салып, күзебездә арпа булып торды. Гитлер Германиясы безгә хыянәтчел төстә һөҗүм итеп, үзенә-үзе үлем карары чыгарды. Якындагы шоссе буйлап, араларында дистанцияда калдырмыйча, тоташ бер агым булып, көнбатышка таба ябык машиналар агыла. Безнең аэродром самолетлары бомбалар тиеп дошман өстенә ашыгалар. Өстән төркем булып, безнең истребительләр очып китә. Политрук янына барам. Иптәш политрук, сугышчан стук чыгарасы түгелме? Әйе, ләкин без син төне буе пуста торган кеше. Башта берәр сәгать ял ит, ә без материаллар әзерләп торабыз. Кая инде ул ял итүләр? Казармага керү белән бала чактан ук шигырьләр язып килгән калын дәфтәремне чыгардым да яза башладым. Ләкин башка һич ни керми. Фикер таркау, язам, сызам, бузам. Озак азаплана торгач, шулай да 2 строфа килеп чыкты. Эх, сөйләҗер, фронт хакыйкатен, кинебезнең чырга тиңлеген, йөз юл белән эпос вакыйгатын, 10 сүз белән роман киңлеген. Минем илһам, канлы тартышулар, бәрелешләр өчен сакланды. Ни бар бүген миндә, барсы шуңар, җырга да бит сынау башланды. Иртәнге сәгать 7-дә сугышчан листук казарма алдындагы витринада эленеп тора иде инде. Сәгать 8-дә исә безнең истә һава сугышы булды. Иртәнге 10-нар тирәсендә арыш кырын тирә-яктан чылгап алып шпион тоттык. Шпион минем якташым Чуваш җегете Картюковка атып өлгерде. Беренче яралы, беренче кан. Аннан соң дәһшәтле төн. Безнең аэродромны йөзләп немец самолеты бомбага тотты. Эссе кояш нуры астында тиргә бата-бата тузанлы юлдан ачу һәм ярсу белән артка чигенүләр. Витебск, Смоленск, Ельня, Вязьма, яңадан алга ыргылу, яңадан чигенү. Россия дисең, чиг юк бердәмендә, ул гаҗәп зур, иркен, киң дисең, өлкә түгел, хәтта бер районда, Дания кебек илгә тиң дисең. Тик белеп тәш карап көнбатышка, күзләребез яшькә тулганын, тулы бер ил түгел, бер карышта, шул кадәр үк изге булганын. Ярцево янында яраландым, контузия алдым. Мәскәү госпиталеннән Казанга кайттым. Кайтуыма ук Шагыйрь Нурбаянны фронтка озату кичәсенә эләктем. Безнең каләмдәш дусларның күпчелеге фронтта иде инде. Салкын декабрь узды,
Буранлы гыйнвар үтте, яз сулышын сулап мар җитте. Апрель башында Язучылар союзына фронттан шагыйрь Шәйхи Маннурның озын хаты килеп төште. Шәйхи Маннур ул хатта шагыйрь Вәдит Мифтаховның геройларча һәлак булу турында язган иде. Бүтән иптәшләр ничек? Исәннәрме алар? Кайда йөриләр? Бу хакта мин бөтенләй белмидем. Бары тик җәен яңадан фронтка китеп, татар телендә чыга торган Ватан өчен исемле фронт газетасында эшләй башлагач кына, миңа күпчелек иптәшләрнең язмышлары билгеле булды. Безнең язучылар исемнәре санасам бик закка китә инде. Кайсылары алгы позициядә сугыша, кайсылары фронт газеталарында эшли икән. Кыскасы, безнең язучыларның иң зур күпчелеге кулларына корал тотып, ватан намусы өчен, илебезнең азатлыгы, бәйсезлеге өчен көрәш утына ташландылар. Гәрчә мин сугышка чаклы Фатих Кәримне күреп белсәм дә, аның белән таныш түгел идем. Сугыш вакытында без аның белән хатлар языша башладык. Хатип Усман белән Гомәр Бәширов мин хезмәт итә торган миномет дивизионына килеп, мине редакциягә алып киттеләр. Күп тә үтми, безнең редакциягә Валдай шәһәре янындагы Нарат урманына Мирсәй Әмир белән Авзал Шамов килде. Авзал Шамов белән без икенче тапкыр Калинин өлкәсенең Лоховка авылында очраштык. Шул ук көнне без Абдулла Ахмәт белән солдат буткасы ашадык. Аннан соң без Хатип Усман белән Казанга кайттык. Без кайтканда Хатипның күршесе Гадел Кутуй чемодан өстендә утыра. Менә хәзер чыгып китәргә генә тора иде. Кердек, кочаклаштык, үбештек. Эх, дуслар, сугыштан соң без иң якын туганнар булып яшәячәкбез. Ярый, хушыгыз, диде Кутуй. Аның бу хушыгыз сүзе мәңгелеккә булды. Яңадан фронтка кайттым. Кайту белән күршедәге запас полкта Гамир Насырыйның полк комсоргы булып хезмәт итүен белдем. Күңелле очрашу, Сталинград герое, яраланган, тепкәләнеп беткән, ләкин элеккечә омтылучан Гамир. Ләкин безне Муса Җәлил, Абдулла Алиш, Нәби Дәүли, яшь шагыйрьләрдән Зәки Нурый һәм Әнәс Галиев язмышы бик борчы иде. Алар хәбәрсез югалдылар. Аларның авыр язмышы сугыштан соң гына мәгълүм булды. Муса Җәлил һәм Абдулла Алиш Муабит төрмәсендә геройларча һәлак булганнар. Нәби Дәүли һәм Әнәс Галиев немец әсирлегенең иң авыр, иң каты газапларын кичергәннәр. Зәки Нурый легендар Заслунов отрядында разведкачы партизан булып сугышып биргән. Озакламый фронттарда батырларча һәлак булган дусларыбыз турында кайгылы хәбәрләр килә башлады. Без Нурбаян, Рахман Ильяс, Фатих Кәрим, Гадел Кутуй, Хабра Рахман, Мөхәммәд Әблиев, Мисагыт Мустафин, Габдулла Галиев, Мансур Гаязов, Мөхәммәд Әхмәд Галиев, Агзам Камал иптәшләренең якты истәлектәр алдында башыбызны идек. Ниһаять җиңү көне. Ул көнне мин чәчәк үскән дигән шигырь яздым. Китте сыман хисне ялкын басып, савыкканда соңгы ярамнан, үттем шулай иртән ялгыз башым, сугыш узган таныш яланнан. Таныш нарат, ул да яргаланган, эсләреннән сагыз саркыла, таныш канау, шул ук янганам бар. Чу, ни күрәм кинәт каршыда, язгы көндә соңгы сусыл карга, минем каным аккан урыннан, ядкәр булып канлы сугышларга, нурлы булып факел утыннан, тамырланып чәчәк күтәрелгән, кызыл канга охшап, кызарып, тимер тымыр, күмер түтәленнән, якты көнгә башын чыгарып. Утырганмын шунда тешкә хәтле, китәр чакта бетте түземем, чүгеп тезем, үптем гел чәчәкне, булды моңсу, тулды күңелем. Эх, мин һаман алга омтылырмын, канат итеп илнең җиңешен, истә тотып йөрәк орлыгымның бу нәни һәм җанлы җимешен. Шәрәф абый әйткәннәргә аңлатмалар кирәкмидер. Бу фронтовик шагыйрьнең хакыйкате һәм иманы. Ул шуңа күрә сагындыра да безне. Тапшыруыбызны Шәрәф Мөдәррис сүзләренә язылган җыр белән тәмамлыйсы килә. Аның музыкасын 1961 елда Исмай ага Шәмсетдинов язган иде. Ул Тиңгелем дип атала. Аны мәшһүр җырчыбыз Азат Аббасов башкара.
kız, koydasın sen benim tenge Siz Sağındırıp iskə düşələrdə degan циклдан тапшыру тыңладыгыз. Аны әзерләде һәм алып барды Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Гаяз Исхакый исемендәге бүләк лауреаты шагыйрь Әхмәт Рәшит. Тапшыруның режиссеры Госман Әхмәтҗан, тавыш операторы Гөлсинә Дәүләтшина, мөхәррире Рөстәм Акъегет. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, дуслар.